Әссәламәгаләйкүм, газиз дин кардәшләрем. Минем исемем Фаиз була. Мин тумышым белән Балыклы авылыннан, Камышлы районы, Самар өлкәсе. Хатыным Гөлфирә Яңа Ярмәктән, Камышлы районы. Без икенче ел махсус киләбез шушы тәравих намазларына. Безгә Мәрҗани мәчете бик тә ошый. Монда шейх бик яхшы алып бара тәравих намазларын. Тәравих намазлары 2 сәгать бара кич белә. Аллаһ теләсә, икенче елга тагын килергә дибез. Безгә бик тә ошый. Быел менә безне Ходаем үзе йөртә. Быел уйламаган җирдән Балтач районына баргачтын Җәлил хәзрәт Фазлыев белән очраштык, аның өендә булдык, бик ошады. Рәхмәт анарга, догалар укып калды безгә. Аларның тоже тоткан уразалары шулай кабул кылсын. Шулай анарга тоже хәерле тормыш. Алга да татар халкы өчен шулай үзенә исәнлек Ходаем бирсен, бик яхшы тырыша татар халкы өчен. Шулай без кемдә берәр кая чыгып йөрибез. Бүген Әтнә районына барган идек. Анда уйламаган җирдән килеп чыктык. Шәһабетдин Мәрҗаниның туган авылына, аның бюстларын ниләр, бюст түгел, ну, куйган памятниклары кырыенда булдык, хатыным белән догалар укыдык. Безгә Казан бик тә ошый. Аллаһ теләсә, тагын шулай килергә җыенабыз.